22 февраль көнде безнең өчен иң кадерле әсәебез, өләсәебез Мәрьям Яһүдәгыҙ Шәяхмәтова 65 яшьлек юбилеен билдәләне дип хәбәр итәләр сираттагы котлау хатында. Кадерлебез Гафури районы Тулпар авылында атайыбыз, олатайыбыз Хөсәйен Бәхтияр улы менән иңгә иң терәшеп бергә 46 ел гомер кисерә. Әсәебезне барлык тугандары, якындары исеменән тәбрик итәргә теләйбез дип яза юбилярның балалары. Кадерле тормыш иптәшем, әсәебез, өләсәебез, безнең өчен кисергән борсылу хагыштарың, йокыһыҙ төндәрең, балаларым дип арым айта алмай тырышып эшләүең өчен һинең алда зур хөрмәт менән баш иябез. Сабыр акылың, ихласлыгың, уңганлыгың, юмартлыгың, тик яхшылык кына тулы күңелең, изге дугаларың безне ел ямгырдан хаклап тора, яшәү өчен көс-куәт бирә. Киләсәктә һаулык, бәхет, шатлык, куаныстар, килер көндәрең аяз булып, тормыш юлдарың озын булып, кайгы-хәсрәт күрмәй атайыбыз менән матур итеп яшәргә ятһын һиңә. Ян рәхәте бирһен Ходай һиңә, тән сихәте бирһен гомергә. Насип итһен озак елдар шулай, кунак булып ердә яшәргә. Иң изге теләктәрен һеҙгә тормыш иптәшегеҙ, балаларығыҙ, кияү-килендәрегеҙ, йән-йәнсәрҙәрегеҙ йырға ҡушып еткерә. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Аппақ сөздер